Әлеге гимназияда 2015 елдан эшли башладым. Китап яратканга күрә шушы һөнәргә килгәнмендер дип уйлыйм. Кинәдән мин инде укытучы буларак ялаңа идем һәм шул укытучы буларак укыдым да инде. Китапханәче булырга алай уйламаган идем, ләкин шул юнәлешкә кирип китәргә туры килде. Миңа кадәр инде монда Соня апа эшләде. Соня апа бик тәге хөрмәтле кеше иде. Бик озак еллар эшләде инде ул китапханәдә. Укучыларны уку аспаплары белән, дәреслектәр белән тәэмин итәбез. Аннан соң инде матур әдәбият китаплары белән. Китапханәдә дәреслекләр 5 меңнән артык дәреслек исәптә тора. Әдәби китаплар 13 мең тирәсе. Безнең китапханәдә көннәр бик күңелле уза. Көн буе инде без монда балалар белән, балалар китап алалар, балалар белән төрле дәресләр үткәрәбез, төрле конкурсларга әзерләнәбез. Библиотеканың бердә буш торганы юк. Балалар инде хәзер без әйтергә яратабыз бит инде, китап укырга яратмыйлар дип, ләкин мин алай димәс идем. Аларны кызыксындырса, нәрсә ничек булса да китап уку белән, алар барыбер керәләр, укыйлар, сорыйлар китапларны. Электрон китаплар да кирәктер дип уйлыйм, заманадан артта калмаска кирәктер. Ләкин шым теге китап исе килеп тора торган китапны уку үзе бер рәхәт инде. Әстә бирелгәннәрен дә укыйлар. Аннан соң укучылар күбрәк энциклопедиялар яраталар инде. Бик яратып шул энциклопедияларны укыйлар. Әдәби әсәрләрдә укыйлар. Китапханә сәгатьләре үтә, аның буенча инде китапларны төзекләндерү буенча аны балалар бик яратып көтеп алалар инде. Ел район башлыгы гранты үткән иде, мин анда катнашып беренче урынны яулаган идем. Грант хисабына мин принтер алдым. Безнең гимназияның китапханәсе бик бай. Һәм без кирәк вакытта бу китапханәгә бик йөрибез. Мин, мәсәлән, үзем әдәбият укытучысы буларак, дәреслектә булмаган әсәрләрне гел шушы китапханәдән табам. Безнең Роза Ринат кызы бик булдыклы, бик яхшы мөгаллимәдәге китапханәче. Мин аңа 1-2 минут алдан әйтсәм, нинди китап кирәк икән, ул шул минутта аны эзләп табып бирә. Мин аңа рәхмәтле. Безнең укучылар да әлеге китапханәгә бик теләп йөриләр. Тәнәфесләрдә монда гел балалар тавышы, гел балалар. Ремонтка кадәр булган китапханә белән хәзерге китапханә ул техник яктан яки менә бизәлеш ягыннан гына үзгәргәндер дип уйлыйм. Эчтәлеге аның шул калды.